Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи һәдәна лил иман вәл ислам. Ва җәгална мин уммати Мухаммадин галейхи салату вассалам. Афаддал җумгата галя саирил айям кама җаа фил ахбари аннал җумгата сайидул айям. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ләһ шаһадатан мусилатан иля дарис салам. Ва әшһәдү анна Мухаммадан абдуху ва расулух сайидул анам. Саллаллаху тәгалә галейхи ва аля алихи ва асхабихи әл-бараратил кирам. Хусусан минкум галя Аби Бакрин ас-Сиддик ва Гумар аль-Фарук ва Усман зин-Нурайн ва Галийин аль-Муртада аль-Аиммати ридвануллахи тәгалә галейхим аҗмагин. Әмма бәгъд. Әйюһун-насу усыйкум битакваллахи ва нәфси әүвәлән битакваллахи. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Инналлаха мәгалләзина тәкау вәлләзина хум мухсинун. Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва алейхи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүгенге җомга темасы була үлем турында. Әлбәттә, үлем ул хак, һәрбер кеше киләчәк. Күп кеше шушы үлем турында сөйләшергә куркалар. Әмма үлем хак, Коръәндә дә аның турында килә ул. Без аның турында белергә тиеш. Нәрсә үлем, үлем, үлгәннән соң нәрсә булачак кеше белән. Чөнки күбрәк белгән саен курку әзәя башлый үлемнән. Чөнки үлем ул шушы дөньядан теге дөньяга күчү. Безнең җаныбыз алты стадия үтә. Беренче стадия Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Адәмне бар кылгач ди, шушы Адәмнән бөтен җаннарны чыгарды. Һәм безнең җаннарыбыз да шунда булган. Ягъни безнең җаннарыбызны Аллаһ Тәгалә күптән үк инде бар кылган. Без беләбез, безнең тәнебез бар, тәннең җаны бар. Тәннең асылы ул җан. Җан әмер, әмир, безнең тәнебезе әмир җан. Ул идара итә безнең тән белән. Монда кара дисәң, монда карыйсың, моны тот дисәң, моны тота, тегендә бар дисәң, тегендә бара. Ягъни тәннең әмире ул җан. Адәмнән алып бөтен җаннарны чыгарды Аллаһ Тәгалә. Һәм сорау бирде, мин сезнең Раббыгыз түгелмени дип, һәм без бөтенебез, бөтен җаннар җавап бирде, әлбәттә дип, син безнең Раббыбыз дип. Әмма без аны оныттык. Аллаһ Тәгалә безнең зиһеннән, безнең памятьтән аны алды бу дөньяга килгәч. Шушы әйткән сүзне без аны искә төшерәбез теге дөньяда. Ә бу дөньяда Аллаһ Тәгалә безнең памятьтән аны алды. Бездә без аны искә төшерә алмыйбыз берничек тә. Үзенең хикмәте белән. Ягъни Аллаһ Тәгалә безнең җанны күптән бар кылды. Ул беренче стадия. Икенче стадия Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Кеше ди ана карынында ди беренче 40 көн ди бер тамчы булып ята ди. Икенче 40 көн дие, оешкан кан кебек дие. Өченче 40 көн дие, ит кисәге дие. Андары Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә җан белән ди. Һәм җан тән эченә кертелә. Ягъни 120 көн үткәч ана карнында булганда, ягъни 4 айдан соң, 4 ай үткәч ана карнында булганда мәйттән кеше терелә. Аллаһ Тәгалә җан тәнгә кертә. И шулай 5 ай анда тагын яши. Ягъни икенче стадия безнең җаныбыз ана карында яши. Аннары өченче стадия дөньяга чыга. Хәзер без өченче стадиядә. Дүртенче стадия ул вакытта барзахка керә үләбез. Барзах дигән сүз промежуточный промежуток дип тәрҗемә ителә. Бу дөнья белән ахират белән промежуток, ул кабер дөньясы дип атала. Җан кабергә керә. Аннары Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, бишенче стадия кыямәт көне була ди. Җан белән тәнне кушам ди, бөтен кешенең кыямәт көне, ягъни ул вакытта дөнья бетә, дөнья беткәннән соң аннары Аллаһ Тәгалә безне тагын терелтә. Кыямәт көндә без үзебезнең тән белән чыгабыз, Аллаһ каршына басабыз. Бу бишенче стадия. Алтынчы стадия, яисә кеше оҗмахка бара, яисә тамукка бара. Бу уже алтынчы стадия. Менә безнең җаныбыз алты стадия үтә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Куллу нәфсин заикатул маут". Һәр җан иясе ди үлем ачысын татыячак ди. Аллаһ Тәгалә әйтми, һәр җан үләчәк ди, ә әйтә татытачак, татып, татып карачак ди. Ягъни, мәсәлән, без ашауны татып карыйбыз, тәмлеме, юкмы дип. Кеше дә үлемнең нәкъ шулай ук. Һәм җан теге дөньяга китәр аннары. Тән монда кала, җан теге дөньяга китеп бара. Вә наблюкум бишәрри вәл хайри фитнах. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезне сыныйм дие, начарлык белән дә сыныйм ди, яхшылык белән дә сыныйм ди. Фитнә сына, фитнә буларак ди. Вә иләйнә турҗагун һәм сез миңа кайтачаксыз ди. Әл-Әнбия сүрәсе 35 нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяда төрле фитнәләргә кертә. Фитнә ул испытание. Аллаһ Тәгалә сыный яхшылык белән дә, Аллаһ Тәгалә сыный начарлык белән дә. Яхшылык белән сыный, менә хәзер без яхшылыкта. Безнең бернәрсә, берни андый каты сынау юк. Сугыш та юк, бәла-казалар да килми, фаҗигалар да юк, аварияләр эләкмәдек, әлхәмдүлилләһ. Шушы вакытта без Аллаһка шөкер итәрбезме, юкмы дип, бу сынау килә. Шөкер дигән сүз галимнәр әйтәләр, кеше шөкер итә шул вакытта аны кайчан Аллаһка буйсына ди. Намаз укый, ураза тотып, бу Аллаһка шөкер итә. Без намаз укып, ураза тотып, шушы рәхәт тормышка Аллаһка шөкер итәбезме, юкмы? Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, начарлык белән дә сыныйм ди. Ягъни кешегә, кеше дөньясында бәла-казалар да килә, авырлыклар да килә, сугышлар да килә, фаҗигалар да килә. Шул вакытта кеше сынала. Аллаһ Тәгалә каршы шушы сынауны үтәме, юкмы, каршы эндәшерме, юкмы, намазын дальше продолжать итәрме или намазын ташлармы? Шулай Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлләзи халакал маут вал хаята лияблукум айюкум ахсану гамәла ва хуал газизул гафур" Аль-Мулк сүрәсе 2 аятта. Кайсысы ди үлемне бар кылды ди, кайсысы ди бу дөньяны бар кылды ди, тереклекне. Сезне сынар өчен. Кайсыгыз сез иң яхшы күркәм гамәлне күрсәтерсез ди. Вә хуэл газиз ул һәм ул көчле һәм гафу итүче зат. Тәбәрәк сүрәсе, Әл-Мүлк сүрәсе 2 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы Аллаһ Тәгалә аятта да әйтә, үлемне бар кылды, бу тереклекне бар кылды безне сынар өчен. Без бу дөньяга сынарга сынау, сынау үтәбез. Шушы сынау вакытында кайбер кешеләр шәһвәткә, соблазнга биреләләр. Кайбер кешеләр түзәләр. Аннары без Аллаһка кайтачакбыз, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Кул иннал маута аллази туфирруна минху фа иннаху мулакыйкум. Әйт син, ди, дөреслектә үлем кайсысыннан сез качасыз, ди. Сезгә килеп җитәчәк, ди. Сумма тураддуна иля галимил гайби ва шахада. Аннары сез кайтарылачаксыз, ди, Аллаһка, ди. Ягъни яшеренне белүче һәм явный белү, явныйны белүчене Аллаһка кайтарылачаксыз, ди. Фаюнаббикум бима кунтум тагмалун. Аллаһ Тәгалә сезгә бу дөньяда нинди гамәл кылдыгыз, ди, хәбәр бирәчәк, бирәчәк, ди, теге дөньяда. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, үлем бар киләчәк дип. Кайт ничек качсаң да, ул бар киләчәк. И шулай тагын бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Әйнәмә такуну юдриккумул маут, вәләү кунтум фи буруҗин мушайядах. Ән-Ниса сүрәсе 70 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Кайда гына сез булсагыз, ди, үлем сезгә килеп җитәчәк, ди. И хәтта сез бөек-бөек биналарда булсагыз, ди, бар килеп җитәчәк, ди. Ничәдер ел элек, примерно 10 ел элек булды микән, Самара өлкәсендә булган идем, туганнарда булган идем. Анда бер передача күрсәткәннәр иде. Самарада, оказывается, анда бункер бар, Сталинның бункеры бар икән. Аннан хәзер музей ясаганнар. Барасы килгән, но килеп чыкмады. И шушы передачада әйткәннәре, Шушы бункерның теге 16 метр залитый бетоном дип инде. Уйлап карагыз, 16 метр булса да, бар үлем килде Сталинга. Бар үлем килде. Аллаһ та Коръәндә әйтә, бик бик стена куйсалар, куйсагыз да ди, бар үлем киләчәк ди. Үлем фәрештәгә проблема юк ул, шушы стена ат күтәргән, берни проблема юк. Потому что фәрештәнең ул стена анда, җир аны андый нәрсә юк безнең кебек. Хатта иза җаа ахадакумул маут, кала рабби ирҗигун, ләгалли әгъмәлә салихан фима таракт. Кәллә иннәһә кәлимәтун хуа каилуха, ва ми вараихим барзах, илә яуми юбгасун. Әл-Муъминун сүрәсе 99 100 аятләрдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Хәтта ди, сезнең берегезгә ди, үлем килгәч ди, Рабби ирҗигун әйтер ди, Я Раббым, Алла мине кире кайтарт. Бу кем турында сүз бара? Гөнаһлы кеше турында. Ике төрле кеше бар. Изге кеше, Аллаһка буйсынган, һәм гөнаһлы кеше. Изге кеше ул Аллаһ Тәгаләгә якыная, намаза, руку, ураза тота, ул теге дөньяга әзерләнеп әзерләнә. Хәдистә килә, үлем фәрештә килә икән изге кешегә, то есть үлем фәрештә җаны алгач, үлем фәрештә әйтә, кире дөньяга кайтасың киләме ди. Шушы җан әйтә икән, изге җан, кайгы хәсрәт дөньясынамы ди. Юк ди, мине Аллаһка кайтар дип әйтә. Изге җанның бу дөньяга кайтасы килми икән. Бу дәлил. Икенче дәлил, Коръәндә Аллаһ Тәгалә мисал безгә китерә, гөнаһлы җан үлгәннән соң нәрсә эшли? Бу Әл-Муъминун сүрәсе, сез аны Коръәннән укый аласыз. Әл-Муъминун сүрәсе 99 100 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә. Хатта иза җаа ахадахумул маут, кайчан берәрегезгә ди үлем килсә ди, бу гөнаһлы җан турында сүз бара. Каля рабби ирҗигун, ул әйтер ди, Раббым Аллаһ мине кире кайтар дөньяга дип әйтер ди. Ни өчен? Дальше икенче аятта җавап килә. Дөньяда синең семьяң калдымы? Юк, аның өчен түгел. Яхшы машина калдымы? Юк. Миллиард долларлар калдымы? Аның өчен түгел. Ләгалли әгъмәле салихан, бәлки мин изге гамәлләр кылырмын дип, Аллаһка мөрәҗәгать итә икән. Ягъни, теге дөньяга җан чыккач, үзенең хатасын аңлый. Бу дөньяда җан үзенең хатасын аңламый, ә үлгәннән соң аңлый. Аны хаталанды, хаталанды. Дөнья куды, гөнаһлар кылды, но әзерләнмәде. Аллаһ Тәгаләгә очрашу белән әзерләнмәде. Изгелекләр юк. Шушы изгелекләр булмау сәбәпле ул банкрот. Ул аңлый, кире кайтасы килә, кире изгелек кыласы килә. Ә Аллаһ та нәрсә дип әйтә? Кәллә, юк дие. Менә кире теге дөньядан бу дөнья кайтканы юк әле. Теге әйтәләр бит, син хәзрәт нәрсә сөйлисең, теге дөньядан әле беркем дә кайтканы юк ди. Да, теге дөньяга кайту юк. Аллаһ Тәгалә дә әйтә. Андый фәрештә юк, үлгәннән соң бу дөнья кайтара торган. Андый фәрештә юк. Наоборот, бу дөньядан теге дөнья алып бара торган фәрештә бар. Иннәһә калиматун юк ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу аның сүзе генә ди. Хуа калуха, ул әйткән сүзе генә аны ди. Ва ми вараихим барзах, юк, аның барзах ди, ягъни пәрдә булды, все, кире юл юк ди. Бу нәрсә дигән сүз? Илә, анда Аллаһ Тәгалә әйтә, илә яуми юбгатун, кыямәт көне хәтле, Аллаһ Тәгалә әйтә, кыямәт көндә без тереләчәкбез ди. Ягъни шушы аяттан аңлыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, Шушы гөнаһлы җан кебек булмагыз дие. Шушы гөнаһлы җан кире кайта алмый, барыбер беркем дә кайта алмый. Кайтасы килә, но кайтып булмый. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул аның сүзе генә ди. Ягъни ул Аллаһтан сорый, мине кире кайтарт, мин изге булырмын ди. Юк, Аллаһ Тәгалә әйтә, ялганыйсың, ул синең сүзе генә ди. Кире кайтарсам да ди, син бару гөнаһка чумасың ди. Шушы мәгънәдә килә бу сүз. Бер хәзрәт бер вагызында сөйли, шушы аятны аңлатып инде. Мин аңламый идем ди. Ничек инде шулай? Мәсәлән, кеше теге дөньяга китеп барды, аңлады хакны, э, хатасын аңлады, кире кайткач, бар шул гөнаһка бата икән. Ни сәбәпле шулай микән? Аңладым ди бу дөньяда. Мин больниста ятканда ди. Мине белделәр ди, что мин хәзрәт. Килделәр ди, минем өчен дога кылалы дип әйттеләр ди. Ягъни кеше больниста булганда бик теге ничек дип әйтәбез, Аллаһка ышанмаган кеше бик әз. Бөтенесе тели терелергә, но терелеп булмый, пока Аллаһ теләми. Беләбез бит инде, врачларның кулында түгел, ул шифа Аллаһның кулында. Минем өчен дога сора әле дип, дога сорый идем, ди. Но больництан чыккач, ничәдер вакыт үткәч, шушы кешене очраткач, ди, все, Аллаһ та кирәк түгел, дин дә кирәк, бер нәрсә кирәк түгел, ди. Все, онытты. Онытты, все, Аллаһны онытты. Аллаһ кирәк булды, кайчан, кайчан шифа кирәк булды. А кайчан Аллаһ та шифа бирде, все, Аллаһ уже кирәк түгел. Шунча Аллаһ Тәгалә әйтә, кире дөнья кайтарсам да, ди, ул бар гөнаһка кайтачак булачак, ди. Исерекне кайтарсаң, ул бар исерек булачак икән. Так, дәвам итәбез. Әл-Куртуби дигән бер галим әйткән, галимнәр әйттеләр, ди. Үлемне искә төшерү, ди, ул безгә файда китерә, ди. Беренче файда нинди китерә? Гөнаһлардан саклана башлыйбыз. Кеше бу дөньяның матурлыгы белән исерә. Исерә. Ул исереп йөри, ягъни ул аракы эчеп түгел, ә дөньяның матурлыгы белән исереп йөри. Ә кайчан искә төшә, менә кабергә кешене керткәндә, ул ан вакытта башына килә, мине дә бит анда кертәчәкләр ди. Әзрәк уена килә. Менә үлем турында уйлау кеше гөнаһлардан саклана башлый, беренчесе файда. Икенчесе файда аның каты калибы, каты күңеле йомшара. Йомшара. Менә кеше шундый файдалар ала. Аннары икенче галим әйтә, Әл-Ләффәф дигән галим әйтте. Ешрак үлем турында уйлау ди, кеше өч файда ала ди үзенә ди. Беренчесе Аллаһтан тәүбә итә ди, Аллаһтан гафу сорый ди тизрәк. Аннары аның калебы канәгать була ди. Һәм ул активный була ди гыйбадәттә. Ягъни гыйбадәттә, намазда, ураза тоту активный була ди. Кем ешрак үлем турында уйлый? Ә кем үлемне оныта ди, ул өч э, өч зыян ала икән ди. Беренчесе тәүбәне ул кичектерә, Аллаһтан гафу сорамый. Аннары ул бу тормыш белән канәгать түгел. Даже ул любой нәрсә бир, ул канәгать түгел. Аннары гыйбадәттә ул ялкау ди. Менә үлем турында күбрәк ешрак искә төшерсәк, ул безгә бик күп файда китерә икән. Шуның өчен теге мин инде үлем турында мәҗбүр булам кайвакытны сөйләргә. Кайбер кешеләр инде шикаять белдерәләр. Бер кайсыдыр елларны син, хәзрәт, күп сөйләдең ди үлем турында. Әмма сөйләмичә дә булмый ул буенча. Сөйләмичә дә булмый, без аның турында сөйләргә дә тиеш. Коръәндә Аллаһ Тәгалә турында нәрсә дип әйтә, Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу турында әйтә. Чөнки сөйләмәсән, кеше үлем турында оныта, Аллаһ турында оныта, гөнаһка бата. И шуның белән теге дөнья китеп баргач, уже бу дөнья китә, кире кайта алмый. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк, ва самигу дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وارحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.